Минең иң зур хыялы ул сәхнәдән киткәч, ул миңа әйтә иде, мин бик матур, ак чәчле әби булачакмын. Иңнәремә шәл ягып кына, оныкларымны яныма җыеп кына, чит илләргә сәяхәт итәр идем дип әйтте. Сәяхәт итәчәкмен дип әйтә иде әни. Хәния үлгән кебек түгел, аны теге өйдә үзем генә карамагас. Гастрольдә кайткан кебек. Шулай инде Хәния беренче класска кергәндә шул артист өчен нетте инде. Сүләнде инде, буласага җыеп, тәселемә җыеп, шунда күченешләр биреп, җырлатып, биетеп, аларга кыйшта түгә. Артист булам дип. Ойна. Бәхетле булдысың бу кайым, нишләйсең? Гомерсез булды бит. Гомер булмады. Сүзімні шулай итеп башлап җибәрәм. 2009 елы мин эшсез калган вакыт. Кайттык авылга. Шунда күрештек Хәния апа белән, Габдулхай абый белән. Бергә киттек ял итәргә. Шунда сөйләшеп утырганда әйтәм, эш юк, эшлисе килә. Шунда Хәния апа шуны гына әйтте. Ну әйдә. Кил. Безнең как раз администраторыбыз юк. Менә карадыңмы? Дигән әйтәм, карадым. Аңладыңмы эш дәверен? Әйтәм, аңладым. Вперед. Минем иң якты хатирәләр, ул инде балачак хатирәләре. Мин балачакта картыем янында үстем. Әни мине авылда карты янында калдырып гастрольләргә китә иде. Йокларга ятканда мин әнигә әйтә идем: "Әни, син гастрольгә киткәндә мине уятмыйча китмә зинһар" дидем. Һәм әни миңа сөйләде, мин иртән поездга киткәндә, инде ул сәгать 3ләр, иртәнге 4ләр була иде ди. Һәм ул мине уятырга жәлләп, мин синең яныннан йылан кебек кенә әкрен генә шуышып кача идем диде. Һәм мин бит инде иртән уянам, әни юк, и җылыйм инде картыга. Ник мине әни уятмыйча китте дип. Һәм шунда карты мине ничек, алдап инде мине әйдә, киттек кызым, иртән мин сыер савам, син сыерларга концерт куерсың әле дип алып чыгып китә иде. Һәм мин шулай иртәнге сәгать 6да чыгып, сыерларга концерт куя идем. Моны бөтен авыл белә иде. Менә без кызганычка каршы югалткач кына теге уйлана башлыйбыз, кадерен белә башлыйбыз әйме. Хәния апада менә яра кайткач бер күрешербез әле, яра бер утырып сөйләшербез әле рәхәтләнеп. Теге концерт арасында гына бөтен әйберне сөйләшеп булмый. Тиз арада гына бөтен әйберендә бер-берең белән теге серләшеп тә булмый, сөйләшеп тә булмый дигәндәй. Хәния апа әйбәтме хәлләрең? Әйбәт. Энекәш син хәлдә, апаем әйбәтме? Әйбәт. Шуннан да Хәния апа белән без әйме бик шундый нидер җылы мөнәсәбәттә калдык. Ул мине үз баласыдай якын итте. Чөнки безнең татар эстрадасының хатын-кызлар арасында самый топовый җырчыларның берсе Хәния апа. Татар сәнгатен тотып торган, халык яраткан, халык күңелендә булган бердән-бер җырчыбыз Хәния апага. Татар хатын-кыз җырчылары арасында бердән-бер 17 ел рәттән Алтын Барс премиясе лауреаты, хатын-кызлар арасында 17 ел рәттән бердән-бер Алтын Барс премиясе лауреаты, Татарстанның халык артисты Хәния Фәрхи Биктакирова. Башка кешеләр күпме генә аны әйтмәсә дә, ул бердән-бер булып калды. Гомумән Хәния апа дигәч, җылы, мәсәлән, җылы җил исеп китә, менә мин тәннәргә кастан исеп китә, чөнки җитми. Ул нинди генә теге бөек бездә бит шулай кешене исән чагында бик кадерен белеп үтмиләр кызганыз. Шул гадилеге аны сәхнәдә дә ул, сәхнә артында да бер кемне бер качан чәйнәмәс, берәрсен чәйнәргә ирек бирмәс, шунда ук урынына да утыртыр. Шул вакытта менә авторитеты ул ниндидер теге ни белән түгел, үзенең йомшак сүзе, үзенең ничектер менә матур иттереп әйтеп куюы, ул шалтыратып без 10 минут сөйләшә ала торганы кайр вакыт әйтәләр дә, менә шундый берәр халыкчан җырчы, тавышлы берәр Хәния кебегрәк җырчы кирәк дип сорыйлар да, уйланып куясың, кем бар микән, менә теге алыштырып, беркем дә алыштырып булмый, хәтта аның менә мирасын саклап, мирасын алып бара торган. Менә мин үзем бик шәхсән яратам аның җырларын, репертуарга да алдым, сәхнәдә дә башкарам.
Җырлар алдыннан искә карап көч бир инде Хания апа бар, син кебек җырлап булмый дип. Күпләр бәлки Ханияны әлбәттә миңа караганда иртәрәк белгәннәрдер, иртәрәк ниндидер үз тарихлары бардыр. Ә минем Хания белән үз тарихым, үз истәлекләрем, шуңа да бик якты булып хәтердә калган беренче очрашу. Шундый якты, шундый энергетика, шундый менә әкияттә кебек инде, ул масштаблы дип әйтик әле без аны. Без башка җирдә очрашырга тиеш булмаганбыз. Без нәкъ шушы җирдә зур стадионда, Ленин исемендәге стадион, Казанның уртасына Ленин исемендәге стадион, шунда яшьләр җыены дип элек шул концертлар башланып киткән иде. Шунда без беренче тапкыр тупландык. Татарстан артистлары мине зурлап Уфадан чакырдылар. Мин инде ул хәтта бик белеп тә белмиләр иде дә хәтта. Хания инде шулай ук мине ишетеп, якташ дип белеп, гомер буе белгән кебек итеп минем белән очрашты да ул гомер буе шундый булды да. Безнең мөнәсәбәт ничек башланып китте, шулай дәвам итте һәм шулай калды дип әйтәс килми. Шулай бар бүгенге көндә дә ул күңелдә, йөрәктә шул ук яшь, чибәр, янып торган, ялкынлы, талантлы Хания. Аннары картай белән иртәнге сәгать 6-да китә идем мин көтәргә. Һәм мин шуннандыр хайваннарны ярата идем бик чагымда. Этләр, песиләр һәм менә Казанда яшәгәндә яки әни белән гастрольләрдә йөргәндә, менә кайда нинди уңай бар, мин шунда берәр этме, песиме, күгәрченме алып кайта идем инде өйгә. Һәм минем шундый менә хәтирәм бар, урамда йөргәндә миңа бер кара эт бәйләнде. Һәм мин шул этне өйгә алып кайттым әни янына. Әни шунда миңа бер сүз әйтсен. Без ул этне алып, җуып, ул бездә шулай яшәде. Без аңа Черныш дигән исем куштык. Данлы якташыбыз, татар һәм башкорт халкының якты йолдызы, моң алихәсе Хания апа Фәрхи образы безнең күңелләрдә, йөрәкләрдә һәр вакытта. Тәтешле тарих туган якны өйрәнү музеенда Хания апа турында берникадәр мәгълүмат, фоторәсемнәр булдырылган. Аның шәхси әйберләре дә биредә саклана. 2013 елда Башкортстан спутник телевидение тарафыннан төшерелгән «Кайтам әле авылыма» телевизион передачасы вакытында Хания апа безгә шушы күлмәген тапшырган иде. Һәм быел районыбыз хакимияте тарафыннан данлы якташыбызның истәлеген мәңгеләштерү йөзеннән Хания Фәрхи музее ачуны карар иттек. Һәм менә Алла бирсә, шушы бинада музеебезнең тагын бер залы итеп Хания Фәрхи музеен ачуны уйлыйбыз. Безнең район китапханәсендә Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган халык җырчысы Хания Фәрхинең истәлегенә бик күп эшләр башкарыла. Аның хөрмәтенә без гомерләрне үлмәҗер итик дигән китап күргәзмәсе ясадык. 30 май көне бөек җырчыбызның туган көне. Аңа арнап без Алла бирсә бик матур кичә үткәрергә җыенабыз. Аның истәлеге безнең күңелләрдә, аның җырларын җырлыйбыз. Менә күрүегезчә, минем артымда Кояшымның Хания апаның шәхси әйберләре, җырлары, дипломнары, алтын барыслары, аның тән җылысын тойган күлмәкләрен алып кайттык егетләр. Бу инде әле вакытлыча гына, бу безнең өйнең төбәсе, русча әйткәндә чердак бит инде әйме. Без шатбыз туганнар, гомумән жизни балалар, Алсу, Алиям, балакайлар, шушы зур эшне без бергәләп башкардык. Biz Казанга бардык, алар ике куллап дигән кебек менә шу әниләренең киемнәрен, төфлиләрен, итекләрен барысын миңа тияп җибәрделәр. Бу зур эш, чөнки ул аларда булса инде ул ничектер бер кысанлыкта гына яшәр иде. Хания апа шаркыш иде, сандугач иде. Аны берничек читлектә тотып булмый иде. Мин уйлыйм, алар бирсә бу музей бөтен кешеләргә ишеге ачык булыр. Хания апам газизем исән сау булган вакытта мин моны мөрәҗәгать итеп әйтәм, хөрмәтле тамашачым, мөрәҗәгать итеп әйтәм, бик бүләкләр бирергә яратты. Әгәр инде сез ул бүләкләрне үзегезнең җәләмичә музейга китерәсез икән, бик зур Кояшыма дуга булып барыр иде. Барыгызны да чакырып калам, Алла бирсә, ул инде интернет челтәрләрендә булыр. Алла бирсә, матур итеп концертлар белән, аның җырлары белән без үткәребез, башларбыз. Бу музей ул мәңгелек, чөнки Кояшымның җыры мәңгелек. Менә хәзер карыйм дәймен, ничек ул хәтле көч булды икән Хания апага. Хания апада һәрбер дипломнарны, һәрбер концертта
шуның хәтлек бөйеклекләргә йөрәгең чыдара кирәк бит. Без инде аралар ерак булды, чакырымнар ерак булды. Гел аның матур бәйрәмнәренә катнаша алмадык. Шулай була карамастан biz көненә 15-20 тапос яша торган идек. Менә әле карыйм да ушым китә. Минем хәтта буларны тизергә көчем булмады. Ә шушы бөйеклекне күтәрде бит. Шуннан siz күрдегез безнең баскычның бөеклеген, әйме? Мин буларны тизеп ятам. Әни без мингән, 92 яшьлек әни шушларны күргән мингән. Югыйсә әйтмәдек тә. Күңеле сизгән, кызым кая югалдың ди. Һәм менә бу финалда, кызым, бу бит энә ди. Ничек басып мондай бийди икән ди. Чынлап торып шок катам. Мин әле аныңнан 10 яшькә кечерәк, мин монда бию түгел, басып тора алмыйм. Оның хәтлек көч, йөрәк күпме кирәк. Монда да авылнык икәне күренә. Ромашкалар, төрле чәчәкләр шулай бит әйме. Һәм егетләр карагыз, менә истә калсын. Ни өчен монда икән? Чөнки истә калмаслык касым түгел бит. Ялт итеп тора, шулай бит әйме. Менә монсы инде иң кадерле дип әйтим. Мин булар һәрберсе кадерле. Мондагыларның әле Ханияпаны хуш буйсы килә. Иң кадерлесе монсы. Ни өчен монсы кадерле? Чөнки моның белән кайтып керде. Шуның белән кайтып керде. Миңа шалтырата. Без алтынын дип шешибез гаиләдә. Апай, алтыным, зәңгәр күлмәкле кызны кем каршылар икән? Апа, әлбәттә мин каршы алырмын димен. Менә шулай итеп. Егетләр, менә шулай. Яшәргә кирәк әлбәттә. Әмма яшәсе килмәгән көннәрдә күп. Чөнки күреп торасыз, дөньябыз түгәрәк, әниебез исән сау. Кызлары, малайларым бар. Дөрбәтек абыйны да бер кайда куясым килми әле. Булдас. Хания апа мәрхүм булгачтын, без бөтенебез дә белдек инде аны теге санап чыгарган вакытта да 17 алтын барс. 57 яшендә, 17нче елда телефонын, аның элеккеге телефонын bütün саннарын кушып чыксаң, шулай ук 57 килеп чыга. Biz вообще шок каттык инде әйтәм, ничек шулай итеп bütün җирдә 7 саны. Хәтта интервью биргәннәрдә булды аның яраткан саны 7. Вот, анысы да бар. Аннан соң без концертны эшләгән идек. Хания апаның менә үлеп китте 2нче елына искә алу кичәсе дип 3 шәһәрдә бер үк көнне, бер үк сәгатьтә 3 шәһәрдә Казан, Уфа, Чаллыда 3 шәһәрдә артистлар саны 57 булды. Менә бу концерт узганнан соң без аны просто санап чыгардык 57. Үсә төшкәч, инде кияүгә чыккач, студент вакытларда барыбер әниләр күп гастрольгә йөриләр иде. Һәм без сирәгрәк очраша идек. Шуңа күрә шул сирәк очрашуларда без ничектер менә күңелле ял итәргә тырыша идек. Матур итеп көннәрне уздырырга тырыша идек. Һәм мин кайбер үземнең проблемаларым булса да, мин аны әнигә сөйләми идем. Чөнки безгә әни белән ул гастрольләрдән кайткан вакытта, аның ял вакытында, бәлки без аның белән бергә диңгезгә ял итәргә барганда, безгә шундый рәхәт иде. Һәм мин әниемә бер кашан да үз проблемаларымны сөйләми идем. Мин әнине борчырга теләми идем. Әни белән очрашкан саен ул миннән сорый иде. Кызым, хәлләрең ничек? Бер нәрсә дә борчымы дип. Мин борчыса да, барыбер әнигә аны әйтми идем. Әни бар да яхшы дидем. Әмма мин беләм, мин әни янына килеп, нинди генә сорау бирмәсәм дә, ул миңа барыбер ярдәм кулын сузачак иде. 2013 елда урысча әйтмешли пинок под зад Хания апа миңа бирде. 2012 ел 26 декабрь Хания апа өйдә баскычтан җыгылып төште. Больницага эләкте. 6 гыйнвар без бәйрәм ансамбле бер егет белән бергә килдек аңа больницага. Шунда Хания апа бер бик теге минем үзәккә үтеп керә торган сүзләрне әйтте. Егетләр, менә килдегез сез. Менә хәтерлисезме, кайчан соңгы чыгышыбыз булды? Әйтәм, Хания апа, әлбәттә 26 декабрь. Анардан түгел ди. Менә иртәгә, мин иртәгә вообще тормасам. Менә мин сәхнәгә вообще чыкмасам. Сез ничисез? Чын-чынлап әйткәндә, менә бу сүзләр прямо йөрәккә бәреп керде. Хания апа тагын 3 ай буе сәхнәгә вообще чыкмады. Январь, февраль, март,
Беренче тапкыр сәхнәгә менә шул 2013 елның март ахыры, апрель башы беренче концертта. Мен шунда инде уйландым. Әйтәм, да, уйланырга вакыт бар. Теге Аллаһ Тәгалә әйттерә дип бар бит шундый сүзләр. Может, заранее безгә уже әйтә башлагандыр. Егетләр, уйлана башлагыз. Без сестренка белән вот буквально недавно просто она подъехала на машине, и я подъехала. Без икебез выходим на машине, и тут стоит машина, и я альдермеш на всю эту. Мы там, ну как так-то вот. А татарское радио я вообще не слушаю. Вообще я Ани Ульгеш вообще ничего не слушаю. И если я вот как только радио включаю, нечаянно, сразу они поют. Я говорю, всегда говорю, или ее ставят, или я так попадаю. Ну, много таких у нас. Очень много у нас таких знаков. Мен мына бір қашанда ұнатмаймын, филармония сахнасында болды. Филармония сахнасында мен шеттен қарап тұрам, Хания Фархиның юбилейна башлаған концерт. Хания келіп кірді, залдан келіп кірді бит ол. Һәм сахнаға келіп шықты. Мен мәленшек мына тамаққа түйерлерін еттім. Мен ғұмыр бойы шушы сахнада эшләгән, аның қарында концертлар қараған. Мені ол бик нык җәлеп әйтергә тиеш түгел иде. Мен исем китергә дә тиеш түгел иде бу хәлгә. Юк. Ул шул хәтле мин аңа карадым да, мына чын артист, чын халык артисты һәм күпме тапкырлар шулай чыккан бит инде. Ул күпме тапкырлар халкым дип килеп чыккан, янып чыккан. Хания тагын бер тапкыр килеп чыкты һәм ул тагын бер тапкыр күңелне байкап алды. Шуңа исеме калып биткән иде. Мәсәлән, шундый истәлек. Бүген инде әнием янымда булса, мин барлык хис кичерешләремне аңа гына сөйләгән булыр идем. Хәзер менә килеп, җилкәмнән тотып алса, башта югалып калыр идем, наверное. Әле 2 ел элек төш күрәм. Төштә шулай ук шунда туган авылымда утырганмындыр инде. Ишек ачылды да, Хания апа килеп керде. Мен әйтәм, Хания апа, син бит мәрхүм. Син кая йөрдең, нишәп йөрисең, нәрсә булды? Ул килеп керде аппактан. Аппакны яратадыр ул һәр вакытта. Шулай дип әйтәдер инде, матур чистадан аппактан йөрергә тиешсез дип. Сез беренчеләрдән булып, сез минем битем. Чөнки сез бәйрәм ансамбле егетләре. Аппактан чиста булып килеп керде дә, шуны гына әйтте. Рәхмәт, барысы да яхшы. Сез дөрес эшлисез дип. Мәйтәм, Хания апа, авыр бүгенге көндә теге, син юк. Синнән башка залны җыю авыр. Синең исемең белән генә мәйтәм, шулай итеп теге сине искә төшереп, менә шулай итеп концертларны эшлибез, но син юк. Авыр булачак. Ничек эшләрбез икән дип әйткән идем дә, борчылма. Мин булышам дип. Менә хәзер кайтса, тезләнеп басыр идем дә янына, рәхмәт. Син безгә җитмисең. Кайт дип әйтер идем. Хания килеп күрсә, беренче булып, әлбәттә, кочаклашыр идек, сүздә юк. Нык итеп кочаклашыр идек тә, мин аңа әйтер идем, кайда йөрдең син, Хания? Нишләп син шулай озак йөрдең? Нигә син безне шул борчуга салдың? Нигә син безне шул озакка калдырып тордың дип әйтер идем. Безнең аның белән күп тапкыр шундый сөйләшүбез бар иде. Әйдә, Хания апа, бер күрешеп рәхәттән сөйләшеп бар. Әйдә, Никәш, апаем, хәзер кайтабыз да, Алла бирсә, җәй көне монда күрешәбез, син белән сөйләшәбез. Менә шул мөмкинчелекне әле кулланыр идем. Рәхәтләнеп, бер күңел ачып, серләрне ачып, гомумән киңәш сорап, бер серләшеп, сөйләшеп аласым килер иде. Ул бер вакытта да безнең өчен үлмәде, ул мәңге яши, ул безнең йөрәктә, күңелебездә. Киләчәк, булачак Хания апаның музее районыбызның йөзек кашы булыр дип уйлыйбыз. Аның якты истәлегенә, аның якты рухына мәңгелек истәлек, мәңгелек дан булып калыр дип ышанабыз. Без бик шат, моңлы сандугачыбыз Хания апаның иҗадын яктыртып, дәвам иткән өчен. Ул һәр ел сайын Сабан туйларының бизәге булды. Безнең мәдәният сараенда аның моңлы тавышлары әле дә саклана кебек. Алла бирсә, Хания апаның мәңге үлмәс моңнары халкыбыз күңелендә мәңге сакланыр. Менә Хания апа ул никадәрдер бер интеллигентный,
Bütün менә без яшь буын артистларга һәр вакытта да менә хәерле хаклы булды Хания апа. Аңа зур рәхмәт минем. Ул Хания китү белән әйтәм, бер яктан күп нәрсәне алып китте, икенче яктан күп нәрсәне калдырды ул. Ниндидер эчкерсезлекне, яктылыкны, матурлыкны, самимилекне, җылылыкны, ниндидер матур мөнәсәбәтләрне ничектер алар менә Хания белән барыбер киттеләр. Аны бөтен кеше белән дә алай эшләп тә булмый, булмаячак та. Менә шунысы кызганыч сүз дә юк. Барыбер нәрсәләр, күп нәрсә торып калды, күп нәрсә китсә, ул күп нәрсә һәр вакыт яшәячәк, чөнки барыбер образ яши бит, образ яши. Кеше китә җыры кала дигән сүз тагын шул дәвамы инде. Хания апа китү белән 27 июль 17 ел ул инде бөтенебезгә прямо авыр информация килеп булып кергән шикелле булды. Нәрсә эшләргә белмәдек без беребездә. Ул китте, как будто теге җаныңның бер өлешен алып киттеләр. Ул китү белән татар эстрадасы белмим, бөтенләй югалды дип әйтсәм дә ярый. Миңа калса, мондый кешеләр безнең арада мәңгелек, аларның җырлары яши. Хания апа зур эз калдырды безнең эстрадабызда. Аны белмәгән безнең милләттәшләребез юктыр, барысы да Хания Фәрхинеке икәнен белә. Легендар шәхес. Чын күңелдән инде аның бүген туган көн булган булыр иде, котлар идем. Бөтен туганнарына, якыннарына иң изге теләкләрне телисем килә. Хөрмәтемне җиткерәм Хания апаның рухына. Рухы шат булсын. Һәм инде мөмкинчелек белән инде файдаланып, без шушындый шәхесебезне беркайчан да онытырга тиеш түгелбез. Җырлары безнең күңелдә калсын. Нәрсә әйтергә кирәк инде? Авыр, менә сез белеп торасыз, 4 ел тула, 27 июльдә. Яшәлмәгәндә кебек дип әйтер идең, чөнки яшәйбез, эшкә барабыз, кайтабыз, гаилә карыйбыз, йоклыйбыз дигән кебек. Әмма ләкин чынлап торып йөрәк яшәмәде. Аның юклыгын һич күңел ышанмый. Менә әни белән сөйләштегез, әним дә шулай ди, һаман саен кызым кайтыр кебек ди. Алланың рәхмәтендә булсын, тату үстек, 6 бала үстек. Кызганычка каршы без бүген инде бер туган абыем, Салават абыем белән икәү генә калдык. Шундай сүзләр дә булды, Хания өчен генә елыйсыз дип. Юк, Хания өчен генә еламыйбыз. Чөнки ул кайгылар берәм-берәм, еллардан берәм-берәм коелып килде. Менә бу туганнарыбызны югалтканда, миңа нәкъ 21 яшь кенә әле, абыйма 25 яшь иде. Менә шул иң беренче Тимерган абыйны югалттык. Анан Нурислам абыйны 8 айдан, анан инде теге Рак дигән шир килеп керде олы апабызга. Монда Хания апа уйланмаган җирдән җырлап көлеп җигән китеп барды. Бүген еламаста сөйләштек, әмма ләкин күңел тулган, чөнки хатирәләр күп булды. Әнием, туган көнең белән. Син безнең йөрәкләребездә. Мин сине яратам. Хания апа туган көнең белән, урының җәннәттә булсын. Туган көн 61 яшь быел 61. Инде безнең белән булмаганына 4 ел була. 27 июль көнне 4 ел булачак. Хания апа, туган көнең белән котлау дип белмим, дөрес әйтү булмастыр инде. Мин сиңа шуны гына әйтәсем килә. Рухың шат булсын. Без сине яраттык, яратабыз. Һәр вакытта менә шулай итеп хөрмәттә итәбез. Сине искә төшереп, синең белән без бергә дип рәхәтләндереп әйтәбез. Һәр вакытта шуны да әйтәбез. Без бәйрәм ансамбле егетләре. Рәхмәт сиңа булганың өчен. Рәхмәт безгә менә шундый стержень үстергәнең өчен. Тынычлыкла, урыннарың киң, саф, матур булсын. Biz seni bir hürmet etəbiz. Rəhmət sənə Xania апа булганың өчен.